Ясыйлар. Барысына да барып та бетеп булмый һәм барысына да күңел дә тартмый. Дөресен әйтергә кирәк. Гүзәл эшенә тотынган икән, менә башыннан азагына хәтле чыкылдап торырга тиеш бөтен әйбердә. Бөтен әйбер үз урынында. Мин менә чагыштыру өчен генә күрсәтәм. Бу гримеркада Гүзәл Уразованың Wi-Fi-на хәтлек бар. Бу артистларның буш утырганда Wi-Fi-лары булсын өчен, белдегезме? Йөрәктән һәм йөрәктән чыккан гына йөрәккә барып җитә. Гүзәл Гүзәл бик ихлас кеше ул. Бик ихлас. Без бит теге болай Инстаграмнан гына сәлам кызый, сәлам кызый дип лайк куеп ята торган түгел. Без болай да шалтыратышабыз. Хәлләрне белешәбез, шалтыратышабыз. Чирләми торып та булмый, башка теге гаиләдә дә андый-мондый әйберләр килеп чыгарга мөмкин. Әйе. Мин чынлап та кулымны йөрәгемә куеп, Ихластан, болай гына теге кешеләр өчен генә елмаеп йөри торган түгел, ә чынлап та ихлас үстем дип әйтә алам.